220. Burada burada. 270 kilogram ithal çıktık. Balık. Ola bulay. 280 sımdan. Balık uşata beyesin. Balık uşata ayı. Başka yerden işir artık. Bundan ne? Kıymat beyat olur. Kurtkalar oktyabrda уже халык спрос сорай башлый, ноябрьгә тоже ярминкаларга чыгабыз. Апрель башында шибиләрне алып кайтабыз. Стройшын башлап җибәрәбез. И сую октябрь, ноябрьдә сую. Алар здание эчендә җылы урында, удобство белән, условия белән карап стресс. Иң зур күркәгез ничә килограммлы? 12-13. Кешесе 4-5. Кешеләрне без эшкә чакырабыз, җылку нине чакырабыз. Булай үзебез үстерүдә үзебезне балалар ярдәм итә. Кызларга акчалата хезмәт хакы бирәбез. 60 каз белән башлаган, бүгенге көндә 4000 каз баш үстердек. Ничек реализацияләп бетерәсез? Бетереп барабыз, елда сайын хаклыйбыз да, свежий киедә сатып бетерәбез. Үзегезгә ошыймы менә шушы эш? Аллаһка шөкер. Аллаһ Тәгалә язган миңа шушы эшне, мин яратып башкардым. А то я сегодня не в форме. 1085. Bizning hozirgi vaqtda it, o'g'iz iti 2 yoshlik, süt produksiyalari, süt, irimshik, qo'ymoq, izgushonka, qotiq, sir, moy, bular butunisi de бар hozirgi vaqtda. Siz менә шу Ирак бүләк авылында җитештергән товарларыгызны кая алып барып сатасыз, кемгә сатасыз? Biz kun sayin понедельник көне ялтабыз, kun sayin Шаллы шәһәренә йөреп, Шаллы базарында, Гес базарында сатабыз. Шу бүтән продукцияларында. Әле моннан тыш әлеме пейдә бар, ипиләрдә сатабыз, süt продукциялары һәм süt инде. Чыгымнарыгызны каплыймы соң? Аллага шөкер, пока каплап бара. Кемнәр сезнең өеңездә булыша, менә терлекләрне карарга, җитештерергә? Эшчеләребез бар инде, әти, әни дә эшли инде. Үзебез дә тырышабыз. Розин, менә сез яшь кеше, күп кеше бит инде шәһәргә китә. Ни өчен шушы авылда калуны сайладыгыз? Бу сезнең күңелегезгә ошап тора, күренеп тора, йөзегезгә чыккан. Ни өчен авылда яшәүне сайладыгыз? Кайда укыдыгыз? Кая киткән идегезме читкә? Мин читкә китмәдем инде, шушы направление буенча, шушы направление сайлаган да, шушы направление буенча эшлим инде. Ну, кем нәрсә булдыра инде, кемнең кая кеше җитә. Мин шушы направление сайладым инде. Аллага шөкер, пока эшлибез. Ошый. Ошый. Үзеннән телефоннардан смс-ка җибәрәләр, бүген ярмарка дип. Телефон сата торган кешеләрнең беләләр, алучылар белмиләр. Халык күбрәк белсен иде, шунысы слабыйрак кебек. Төшкән яллык булса да продукциялар үтмәй кеше аз булгач. 45-90 километр. Gitkeşten yemsiz evler. Telefon